Хәерле иртә, дуслар! Әйдә киттек проекты бүген Арчада. Без сезгә бик күп шәп урыннар әзерләдек. Ә инде беренче нокта спорт туризмы мәктәбе. На старт, внимание, марш! Мине әни бер әйткән инде, вот туризм түгәрәге бар дип, аннары вам я не хочу, как макака по веревкам лазить дидем. Аннары соң миңа әни мине туризм лагерена җибәрде. Шуннан соң миңа бик ошады һәм мин йөри башладым. Туризм белән яратып шөгыльләндем инде. Менә иң беренче тренажер, мондый тренажер ясалды Арча педагогик көллиятендә 97 елда. Әле ул чакта менә бу спорт төрен күз алдына да китерә алмыйлар иде күп кеше. Тем не менее, шунда эшләнде ул. И менә шул чорда, анда эшләгәндә, бер 5-6 ел бездән башка спортзалда беркем дә шөгыльләнмидер иде. И менә шул чакта мин 9 спорт мастеры әзерләдем. Татарстанда 100% спорт мастерлары менә минем укучылар. Менә шушы төр буенча. Э, менә быел гына, узган ел Чаллыда бер кызны тоже әзерләделәр, спорт мастеры булды Казанда, э, вернее, Чаллыда. Тугызы менә минем укучы. Э, менә ул бик күп толчок бирде, бик зур толчок бирде развитие туризма, чөнки менә хәзер кескене. Яра, менә яңгыр яуды ди, пычрак, урамда шөгыльләнеп булмый. Туризм бит урамда шөгыльләнә торган нәрсә. Или утыралар бау бәйләп, или теория изучать, а без практически занимались. И без алга киттек. Не только Татарстанда, Россия күләмендә безнең үсеш булды. Потому что без спортзалда шөгыльләнә идек. А башка командалар, кемнең мондый тренажер юк, алар инде шул класста утырып, Баулар бәйләп, менә бәйләп шулай. Вот өскә менгәч тә кызыл киемнәргә Аякны төшерсәгез дә була. Тәни, тәни, тәни. Дуслар, татар дөньясында Арча читекләрен, Арча түбәтәйләрен белмәгән кеше юктыр. Ә менә аларның ничек ясалуын беләсез микән? Мин дә белмим. Ә хәзер барыбыз да беләчәк. Киттекме? Карыйбыз. Арча читеге шул нык белән данлыклы булып калды инде. Германиядә ул алтын медальгә лаек булган. А-а, мин анысын белмәгән идем әле. Нинди медаль? Алтын. Әйе, ул юк, нинди бәй конкурстамы, бәйгедәме? Выставкада булды микән инде ул? Әйе, без без баларак вакытта, кечерәк вакытта инде менә мин аны олылардан, өлкәннәрдән ишетеп беләм. Менә шул. Безгә мәктәптә укыганда әйтәләр иде, что аның менә читекләрен Индира Ганди даже кигән дип. Безгә нидә историядә шулай әйттеләр инде. Арча читекләре. Әйе, аякны тирләтми инде ул. Әйе, озакка хезмәт итә сиңа. Ни, аякларны сызлатмый, файдалы да инде. Бөтен технологияләр белән эшләнгәч, теге хәзер бит инде аяк киеме аның хәтле технология белән эшләнмәгән. Плоскостопиеләр ниләр чыгармый диләр инде. Менә элеккеге әбиләр шуны киеп йөргәч. Шул. Аякка бик уңайлы инде ул. Менә бу нәрсә? Ә, сез моны ябыштырасызмы? Бу нәрсә? Бу менә ябыштырып дип. Моннан нәрсә килеп чыгачак менә бу әйбердән нәрсә килеп чыгачак? Мин сезгә күрсәтәм. Менә бу. Шулай күн бер-берсенә тоташа. Әйе, бер, ике, өч. Монда дүрт күренә, ул аста өчәү төшә. Шул бер төсле. Нәрсә чыкканын күрсәтегез әле теге ягына. Ага. Гнездит инде. Шул гнездит дип атала монысы. Ә бу түбәтәйләргә килгәндә, бу түбәтәй ничек эшләнә? Бу түбәтәйне башта сырабыз инде бархатка. Бархатның төрле төсләре була инде, менә яшел, кара, Сыру ул зәңгәр. болай тегү дигән аңлата Әйе, инде. әйе, әйе. Менә эченә шундый ватин тыгабыз да Ага. и сырып чыгабыз. Бу уже готовый сырылган, Түбәтәйнең әйе, түбәтәйнең шушы өлеше була основасы. инде. Әйе. Аның түгәрәге дә бар инде. Шуннан соң аңа менә болай иттереп төрле узорлар уйлап чыгарабыз инде. Узор. Әйе. Шул узорны куеп, зубной паста белән, щетка белән төшерәбез. Ул менә бу тишекләреннән зубной паста төшеп китә дә, монда матур итеп аппак булып ката. Ә, моның өстенә зубной паста сылыйсыз. Әйе, менә зубной щетканың э, теге щетиналары менә монда тишегенә кереп, Төшеп китте. Әйе, шул Аһа. зубной паста менә моңа утыра. Әйе. Менә монда аның кечкенә әз генә күрәсезме узорын? Менә ул, Менә калган ә, шул узорлар. зубной паста бу. Әйе, менә Әйе. зубной паста. Шуннан соң инде бау белән без аны чигәбез. Башта бау белән менә шулай иттереп чигеп чыгабыз. Ага. Аннары соң инде э, төрле канительләр менә тәлинкә дип атала инде, тәлинкәләр куеп, шулай иттереп чигеп чыгабыз инде. Шуннан соң моны тегеп бетергәч, менә моның озынын да шулай чигәбез бит инде. Менә озыны. Моны тоташтырабыз. Башта бу ягын тоташтырабыз. Аннары соң эчен тоташтырып чыгабыз. Тоташтырып бетергәч, ул булып чыга менә мондый түбәтәй. Менә. Менә монда зубной щетка калган әзер. Тоташтырып бетергәч, менә шундый түбәтәй килеп чыга. Шуннан соң шуны желатинны э, кайнатабыз да инде стаканнарга салып водяной баняда. Опять-таки майлап чыгарабыз да моны бөтенесен дә. Әйе. Җылы килеш аны менә бу калып дип атала. Калыпка бик әйбәтләп Утыртып куясыз. Утыртып куябыз, ие. Алай итеп тарттырып, бөтен җире утырырга тиеш. Шуңа ул Түгәрәге. шундый каты була. Әйе. Дуслар, без хәзер Дан аллеясы буйлап барабыз һәм Бөек Ватан сугышында вафат булганнар хөрмәтенә куелган махсус корылма янына атлыйбыз. Э, ул инде биек һәм инде мөмкин булса, без анда менеп тә караячакбыз. Әмма ул монда түгел, әнә тегендә. Чөнки монда кояш төшә һәм без башка җирдә э, төшерү мөмкинлеге булмады. Юк, монда ничә метр икәне язылмаган. Иң мөһиме ул ачык. Дуслар, без яңа гына Арча шәһәрен иң биек ноктадан карадык һәм хәзер без тагын бер иң мөһим урыннарның берсе булган Әлифба музеена китәбез. Бу Әлифба музее Татарстанда бердәнбер һәм аны күрергә дип. Төрле почмаклардан киләләр. Без дә анда бармыйча кала алмыйбыз, әлбәттә. Дуслар, сезнең кайсыгыз зәңгәр тышлы Әлифба китабын хәтерли? Мин бик яхшы беләм, чөнки мин беренче сыйныфта нәкъ менә шул китаптан укыдым. Аның тышлыгында кыз сурәте портфель күтәргән һәм яныннан эт йөгерә. Ул гомергә минем күңелемдә калды. Һәм бүген мин ул сурәтне менә шушындый итеп күрдем. Карагыз әле, бу сын кайда урнашкан дип уйлыйсыз? Ул Арча педагогия көллияте бинасында урнашкан Әлифба музееныкы. Без хәзер шунда юл тотабыз, дуслар. Так, монысы сезгә эләкмәде, конечно, димә, сез яшьрәк. Сез миннән яшьрәк. Менә без моңа миңа эләкте беренче класста шушы уйныйбыз. Манчып яза идек. Менә аларны үз куллары белән шушылай иттереп аерым битләрдә язалар әлифбаны башта. Әлифбаны шулай язалар аерым битләрдә. Аннан соң печатьлиләр, шулай иттереп аерым битләрдә печатьлиләр. Шушылай иттереп папка белән конкурсный комиссиягә сдавать итәләр. Вот, шушылай иттереп эшләнә. Китап чыгарганчы вакытта. Әлифбаны чыгарган вакытта менә шулай эшлиләр. Һәрбер хәрефкә, һәрбер хәрефкә бит ясап, шулай итеп эшләнә. Алар бездә. Болар менә шушы Өч папка бездә саклана. Үзләренеке. Бу бу подлинник. Үзләренеке үз куллары белән. Шуңа күрә менә подлинниклар да күп. Аннан соң күп әйбер бит инде копия. Өстә ул, менә һәрбер бите әлифбаның өстә. Менә һәрбер бите өстә аның. Моңа кадәр минем бер мәртәбә дә Арчада булганым юк иде. Һәм мин анда тулы бер көн уздырдым. Хәзерге вакытта минем каршыда татар эстрадасының танылган җырчысы, Арчада туып үскән Илназ Гарипов. Илназ, әйт әле, син Арчада озак яшәдеңме һәм синең истәлекле, иң истәлекле моментлар? Бик зур рәхмәт, мине танылган дип әйткән өчен, шәхсән мин үзем алай уйламасам да. Арчада мин булдым 5 ел. 5 ел без Арча педагогик көллиятен тәмамладык, анда яшәдек. Менә Арчада укуым белән, Арчада 5 ел торуым белән мин бик нык горурланам. Истә калган әйберләрдән инде ул Арча халык егетләр вокаль ансамбле. Инде Арча педагогик көллияте үзе һәм инде беренче җырларында мин Арчада укыганда иҗат итә башладым. Мәскәү телевидениесе журналисты бер мәртәбә Арчаны кечкенә Швейцария дип атаган иде. Ни өчен дип уйлыйсың? Бәлки аның уртасында сәгать торгангадыр. Якын киләсең, уйлап тагын да бераз уйлап карасаң. Ну, Арча белән бәйле, үзәге белән Арча. Арчаның үзәге белән бәйле булгач, димәк, үзе белән. Үзе белән, бәлки тау өстендә торгандыр. Дөрес җавап. Дөрес әйттең син, теге шул тора торган сәгать. Корылма. Әйе, һәм Арчада бик күп кызыл кирпечтән биналар. Ул шуның белән аерылып тора. Һәм шуңа күрә ул аны чагыштырып, Европа шәһәрчегенә ошаган дип. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт бу информацияне. Һәм икенче сорау. Казаннан Арчага автобуста кайту ничә сум? Автобус һәм таксилар. Хәзерме? Әйе. 200 сум. Шәхси автобусларда. Әгәр инде автобус студентларга утырып кайтсаң, ялгышмасам, ул 100 150. Әлбәттә. Чөнки ул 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 бәя ничектер инде доллар арта, имә дөньялар үзгәрә, тегесе үзгәрә булсын. Ләкин Арча белән Казан арасындагы бәя ул беркайчан да үзгәрмәячәк. Арча районында туган билгеле шәхесләр. Бик күп алар. Мөхәммәд Мәгдиев, Габдулла Тукай, Римма Ибрагимова, ул ансы инде, ну, Арча районы якын инде. Марат Әхмәтов, Камил Исхаков. Аларны санап китсәң, бик күп. Рөстәм Нургалиевич та бит инде Арчада эшләп киткән инде. Юк дип әйтә алмыйсыз менә программа шартларында. Тагын менә син әйтә башладың, э, Арча үзәгендә корылма дип. Әйе, әйе. Ул э, нәрсә хөрмәтенә куелган һәм ничә метр? Ә, аның э, биеклеге 27 метр. Подожди, Марат. Син аңладың бугай бу сорауга җавапны мин дә белмим. 27 мин белмәм күп икән. Дуслар, яңа гына Әлифба музееннан чыктык та, хәзер Боз сараена Арчаның танылган хоккейчылары янына килдек. Казанга Арча бик якын булгач, үзебез өчен барысына да җитешербез дип бик күп нокталар билгеләп куйган идек. Тик барысына да җитешеп булмый. Чөнки килгән җирдән тиз генә чыгып китә алмыйбыз. Рәхим итәбез. Ну, здесь тренируются дети 2008 года, команда «Драконы». Ага. Как бы они выступают на первенстве Татарии, играют также на золотую шайбу. Хотелось бы выступать, может, еще где-то на большом уровне, но в связи с финансовым положением больно не, пол, ну, не получается, что куда-то ездить на Россию. А сколько ребят в команде? Ну, обычно. В, в команде, ну, сейчас у меня детей тут 17 человек. Ага. Из них плюс два вратаря. Вот. А какие у него достижения есть? Достижения? Ну, в том году они заняли ага. бронзу. Третье место по первенству Татарии. Дву, да, дважды уже. В этом году опять участвуем также на соревнованиях на первенстве РТ. Ага. И я думаю, что тоже будем в числе призеров, будем стараться лучше показать игру хорошую. Әле яңа ерак түгел, Сочига барып кайттык, анда 11 урын алдык 64 команда арасыннан. Безнең команда бик әйбәт, бик тырыш безнең команда. Сез беренче тапкыр бардыгызмы шулай Сочига еракка? Әйе. Ә Татарстанда нинди менә монда кайларда кемнәр белән ярышасыз? Татарстанда без бик күп бөтен Татарстанда командалар белән ярышабыз. Без кайбер уеннарда җиңә җиңми ялгыйбыз. Ә кайбер вакытта ялгыш кына җиңеләбез. Но без күбрәк җиңәбез. Теге елны ничәнче урын алдыгыз менә Татарстан? Без теге елны өченче урын алдык. Без бик тырыш, тырышып өченче урын алдык. Молодцы. Сез, получается, анда шул Ак Барсның командалары белән уйныйсыз? Әйе, әйе. Анда Казандагы көчле командалар тоже күп. Ак Барс арена. Әйе. Ак Барс она не такая, Динамо наш соперник. Динамо көчлерәк. Әйе. Нигә Казаннанмы? Ак Барсны без җиңәбез, ә Динамоны безнең соперниклар. Кайбер вакытта без аларны җиңәбез, кайбер вакытта алар безне. Команда белән бөтенебез НХЛ лигасына эләгәсе килә һәм анда беренче урында каласы килә. Молодцы. Ә кайсы командада уйныйсыз син? Capitals командасы. Capitals ул нинди команда? Вашингтон. Вашингтон. Америка. Америка китәсе киләме? Бөтенегезнең дә. Менә, иптәшләр, киләчәктә безнең чемпионнар Америкага китеп, Татарстан данын яклыйчаклар. Татарчага да өйрәтеп кайтышты. О, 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 кара, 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 кара. Класс! Төшереп ал. Нәкъ Казан артында бардыр бер авыл Кырлай диләр. Әйе, дуслар, могҗиза! Мин инде Кырлайда басып торам. Дөресен генә әйткәндә, бер авыл дип әйтү хәзер Кырлайга туры килми, чөнки ул Татарстанның иң танылган, иң күренекле авылы. Чөнки барлык чит ил туристларын да, үзебезнең туристларны да, барысын да иң беренче булып нәкъ менә шушы авылга, бөек Тукаебыз яшәгән авылга алып киләләр. Без дә сезгә бүген алты яшеннән алып тугыз яшенә кадәр Тукай яшәгән Сәгъди карт йортын күрсәтәчәкбез. Менә ул, шушында. Сәгъди карт түгел инде, Сәгъди Салихов йорты. Матур итеп әйтергә кирәк. Монда мин кереп китсәм ярыймы соң инде хәзер? Монда кереп китсәм ярыймы сездән башка гына? Ага, кереп китәм алайса. Ух ты. Эченә әнә шул түргә керәсез инде. Ага. Бу нәкъ шул вакытта булганчамы? Әллә үзгәртелгән микән? Монда җылы да булса. Халыкның Кырлайны нәкъ менә Габдулла Тукай белән тәңгәлләштерүе гадәти хәл. Әмма шул ук вакытта халык Габдулла Тукайның туган авылы да авылы нәкъ менә Кырлай дип уйлый. Бу дөрес түгел, әлбәттә. Габдулла Тукайның туган авылы Кушлавыч. Һәм без бу авылны берничек тә игътибардан читтә калдыра алмадык. Шулай итеп, хәзерге минутларда мин Кушлавыч авылында, Кушлавыч урамында басып торам. Һәм хәзер без сезнең белән Габдулла Тукай музее белән танышачакбыз. Әйдәгез, киттек, дуслар! Әлеге залда Габдулла Тукайның әнисеннән калган менә шушы өч тәлинкә һәм бер чәйнек сакланган. Бу инде, аңлавымча, шул чордан калган бердәнбер экспонатлар сакланып. Халкын һәм үзен хөрмәт иткән һәрбер татар Кушлавычны читләтеп узарга тиеш түгел. Чөнки ул бөек Тукаебызның кендек каны тамган авыл дип әйткән Туфан абый Миңнуллин. Шуңа күрә без дә үзебезнең тапшыруны нәкъ менә биредә тәмамлыйбыз. Килегез, күрегез, карагыз, дуслар! Әгәр дә фикерләрегез бар икән, комментарийларда язып калдырыгыз, лайклар куегыз. Сау булыгыз, дуслар! Пока-пока! Булды бит.